bir buday yırtıgına. Şeşer hem jiyar. İkisinin arasında neler bulur, tufrakның астында neler bulur, bürtüknün hem boşaklarının içinde. Bir kim görmez, tavuşsuz, tınssız yürür her nerse. Bir gün altın sarığa türünür, boyga jiter boşaklar. Hep kişi Allah'ın ismi bilen şeşkeni, onun ismi bilen uğrar. Onun ismi bilen tigirmen tartır. Onun ismi bilen pişirir. Hem onun ismi bilen aşar. Bir sınıf ekmek indi deyip o'tmagiz. Ol şunday kıymetli azıktır ki tufrakны yorganның, quyoshni yondırganның, yağmurni yağdırganның, ölüden tiri hem tiriden ölünü çıgarganның kudreti bilen var bulur. Onun rahmeti bilen can bulur aşağınlarga. Onun için şükür iter izge ekmek valşığı. Ya bir dünya tuturganşı, ya bir köngül tulganşı. Üylerimizge yan, aşlarımızga tam, yüreklerimizge ilham veruşiler. Canlarımızga hem tenlerimizge sıhhat veruşiler. Bu cihanda kılgan işleriniz izgi bulsun. Мәңгі yaşagız avul işmakarları.
Раз. Да, включенная, да? А что такое? Это Ник, как пульт написано, будет? крекер. Я не знаю, никто не тренировался. Зеленый вперед, красный назад. Добавляем туда. Точно объяснили ему? Объяснили, это написано. Muhtaram jamoat, o'rinlaringizga o'tirishingizni so'raymiz. Rahim etib o'rinlaringizga o'tiring.
bir kavun ekmek. Rahmeti ve merhameti bizlerge şeksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen bir cansız ırlıktan başlana bir kavun ekmeknin hikayesi. Ol bir tükten yetişe başaklar, hiç yoktan ortaga çıkkan kebek. Her bir başak bir kup bürtükler çıkarıp takdim ide üzen üstürgen, yetiştirgen yollarga. Jirden köterile başaklar. Lakin alarını tufrak çıkarmaz. Hava bilen, su bilen, yaktılık bilir başaklar. Lakin alarının kulundan birini kilmez. Urıp jiyudan başka. Şuluk su kibik, şuluk hava kibik, şuluk tufrak kibik. Kişide hizmetkar bulur bir buday verdiğine. Şeşer hem jiyar. İkisinin arasında neler bulur, tufrakның üstünde neler bulur, bürtüknün hem boşaklarının içinde. Bir kim görmez, tavuşsuz, tınssız yürür her nerse. Bir gün altın sarığa türünür, boyga jiter boşaklar. Hem kişi Allah'ın ismi bilen şeşkenin, onun ismi bilen uğrar. Onun ismi bilen tigirmen tartır. Onun ismi bilen pişirir. Татарстан Республикасы президенті Рүстем Нұрғалиұлы Меңдіханов. Hayırlı gün. Hoş geldiniz. Esen sağ bolunuz barınızda. İşini başlayıp otururuz. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жұмға мүбәрәк болсын. Жамағат әйдәгіз отырышына башлайбыз. Мұхтарам Рүстем Нұрғалиұлы, хөрмәтле отырышта катнашучылар, 10-нчы Бүтін Россия татар авыллары эшмәкәрләр җыенын пленар отырышын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. 2012 елда Татарстан Республикасы президенты Рүстем Нұрғалиұлы Меңдіханов хайыр фатихасы белән башланып киткән Бүтін Россия татар авыллары эшмәкәрләр җыеннарының 10-чысын уздырабыз. Һәр елдагыча безнең утырышта президентыбыз шәхсән катнаша һәм Рүстем Нұрғалиевичне сәламлыйбыз һәм барыбыздан да зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Азиз милләттәшләр, бүгенге утырышта Россия Федерациясының 41 төбәгеннән барлыгы 530 татар эшмәкәрләре катнаша. Гадәттәчә иң зур делегация безнең Башкортстан Республикасыннан килде. Иң ерак төбәкләрдән килүчеләр Красноярск крае, Иркутск өлкәсе һәм Бурятиядагы милләттәшләребез. Биредә шулай ук безнең белән хөкүмәт әгъзалары, дәүләт советы депутатлары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясының рәсми вәкилләре, Бүтін дөнья татар конгрессы милли шура әгъзалары, Татарстанның район һәм шәһәр башлыклары, массакүләм мәгълүмат чаралары вәкилләре дә катнаша. Турыдан-туры трансляция Татар информ агентлыгы һәм Бүтін дөнья татар конгрессының рәсми сайтында да алып барыла.
Мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, кадерле кунаклар, безнең өчен бүген данлы көн. Кырым тарихи туган җиренә әйләнеп кайтты. Республикабыз һәр вакытта да Кырымга, Бакчсарай районына, анда яшәгән татарларга, Кырым татарларына һәр вакытта да ярдәм итеп тора, торак булып тора. Шуңа күрә без инде аның белән горурланабыз. Һәм шул ук вакытта әйтәсе килә, менә үткән ел республика икътисады өчен уңышлы булды. Тулай төбәк продукциясе 3,8% артты дип әйтергә була, һәм ул 3 триллион 555 миллиард сум тәшкил итте. Авыл хуҗалыгы продукциясе аның 237 миллиард иде. Biz инде белеп торабыз, безнең республика Россия күләмендә сөт җитештерү буенча 1нче урында тора, бәрәңге җитештерү үстерү буенча 2нче урында тора. Шуңа күрә илнең икътисади тотрыклыгын һәм азык-төлек бәйгесен тәэмин итүгә барыбызга да лаеклы өлеш кертергә, бердәмлек күрсәтергә дә җәмәгать кирәк. Россиягә каршы санкциялар җитди чикләүләргә китерде. Чит ил икътисады эшчәнлегендә дә, продуктларны экспортлау өлкәсендә дә барлыктан да килеп чыкты. Алдыбызда мөһим бурычлар тора. Сәүдә һәм икътисади төбәк-ара элемтәләрне ныгыту, дөнья базарына чыгуның ябылу белән бәйле булган югалтуларны компенсацияләү. Бергәләп без барлык авырлыкларны да җиңә алабыз. Быел авыл эшмәкәрләре җыенын 10нчы тапкыр уздырабыз. Бу үзенә күрә бер нәтиҗә ясарга да җитди сәбәп. Конгрессның әлеге чарасын уңышлы проект дип тә бәяләргә була. Авыл тормышы үз үзгәрешләрен кичергән чорда халык арасында чыккан булдыклы кешеләр яңаша эшли башладылар. Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены шундый милләттәшләребезне табып, аларны туплап, мөһим майданчыклар булдырды. Без чыршабыз, җыелышабыз, сөйләшәбез, белешәбез, уртаклашабыз һәм аны үзебезнең эштә кулланабыз. Эшмәкәрлек барыбыз өчен дә ул җәмәгать яңалык. Бу өлкәдә алдан сызылган юллар булмады. Һәр кем үз сукмагын үзе салды. Шуңа күрә сезнең тәҗрибә барыбыз өчен дә стимул була. Без Россия төбәкләрендәге тәҗрибәне җентекләп өйрәнәбез. Республика кайбер проектларны алабыз, менә алар арасында гаилә фермалары да проекты. Эшмәкәрлек хәрәкәте җәйлә барган саен район хакимиятләрендә яңа бурычлар куела. Нинди генә җитди бурычлар куелса да, эшмәкәрлекне үстерү районнар арасында аерма зур. Аларны тарайту, эш нәтиҗәләрен күрсәтү өчен бу яхшы резерв. Соңгы елларда бик аяныш күренеш күзәтелә. Авыллар картая. Әлбәттә, иске карашларга корылган авыл тормышы яшьләрне җәлеп итә алмый, ә эшмәкәрлек ул яңалык. Яшьләрне авылга төпләндерергә телибез икән, бердән-бер юл аларга заманча яшәү мөмкинлекләрен тудыру. Ә заманча яшәү усалын бүген яшьләр бик яхшы белә. Авылдан чыккан яшь кешенең җиһазланган матур йортта, җитешкән инфраструктуралы авыр җирлегендә яшәргә теләге аңлашыла. Ә бит җәмәгать яхшы тормыш күктән төшми, аның өчен күп хезмәт кертергә кирәк. Һәр авылда эш урыннары булдыру җирле хакимиятләрнең үстен бурычлары булып тора. Бүген авыл мәсьәләләре нык кискенләште. Соңгы елларда республикада авыл тормышын яхшырту максатларында бик күп программалар тормышка ашылды. Менә шундый зур инвестициялар кертелде. Авылларга газ кертү, юллар салу, чиста су программасылары, электр челтәрләрен камилләштерү, мәдәният йортлары һәм башкалар төзүләр булды. Ә без үзебезгә сорау бирәбез, кем өчен эшләнәсен бу дип. Әгәр объектларны эшләтүче һәм кулланучы яшьләр булмый икән, без бөтен тырышлыгыбыз бушка булып чыга бит инде. Димәк, авылларда яшьләрне төпләндерү программасы булдыру бик мөһим. Бу программа бөтен тармакларның мөмкинлекләрен берләштерүче комплексны проект булырга тиеш. Бүген Татарстан авыллары заманча элемтә белән дә тәэмин ителгән, киң интернет челтәрләре эшли. Монысы да авылны заманча яшәтү аңлата һәм
күрсәтә. Җитештерелгән продукцияны җыеп, аның урнаштырып оештыру эшмәкәрләрнең үстерү өчен иң зур шартларның берсе. Үз вакытында уңышлы эшләгән кулланучы кооперативлары да бар иде. Без аларның тәҗрибәсен яңа шартларда файдалана алмадык. Базар шартларында бер кемнең дә монополиясе булырга тиеш түгел. Җитештерүчеләрнең кем күбрәк түли, шуңа сатырга хакы бар. Бу базар икътисадының төп принципы. Хакимиятләр алдында эшкуарлар белән берлектә авыл продукциясын сәүдә сферасына чыгару системасын булдыру бурычы тора. Яңа технологиялар керү сәбәпле турыдан-туры җирдә эшләүчеләрнең саны күзгә күренеп кими. Шуңа күрә авыл хуҗалыгында заманча технологиялар кулланып яшәүче яшьләр тәрбияләү төп бурычларның берсенә әйләнә. Минемчә, сезнең шундый тәҗрибәбез авыллардагы мәктәп балаларына да барып җитәргә кирәк. Әгәр аларның бер өлеше сезнең ярдәм белән кәсеплек юна басса, бу игелекле гамәл булыр иде. Әлбәттә, үз көче белән аякка баскан һәм уңыш эшләп килүче эшмәкәрләр, базар шартларында эшләп, җәмгыять алдында абруйлы казанган кешеләр яшьләр өчен матур үрнәк. Безнең халык гомер-гомергә буыннар элемтәсе булган һәм ул бүгендә бар. Олларга хөрмәт милләтнең рухи нигезе. Бу уңайдан милләтебезнең тагын бер рухи терәге турында әйтергә кирәк, ул ислам дине. Соңгы елларда республикаларда 2000ләп мәчет сафка басты. Бу изге гамәлдә залда утырган милләттәшләрнең дә өлеше зур. Дини нигезе булган авыллар бәхетебезгә бүген йөзләгән. Аларның тәҗрибәсен киңрәк таратырга кирәк. Шул ук вакытта дини гаиләләрдә балалар күп була. Авылның киләчәге турында уйлаган һәр кеше яшьләрне шул мөхиттә тәрбияләү, төпләндерү юлларын табу мөһим булуын аңлый. Кайбер район җитәкчеләре белән дигәндә дәүләт субсидияларын файдаланып, менә авыллар үстергән дигәндә, аларны авылда яшәүчеләр район үзәкләренә күчерелә. Әлбәттә, бер караганда бу җиңел кебек. Район үзәкләре зурая, ә авыллар әкренләп кенә кими бара. Моның нәтиҗәсе бер инде җәмәгать белеп торабыз, елдан-ел авыллар тагын да бушаячак. Әгәр дә шәһәрдә сатылмаган фатирлар саны арткан заманда авыллар торак төзелеше буенча узган гасырда кала бирә. Чөнки ул төзелешләр халкының үз җилкәсенә төшә. Шуңа күрә яшьләрнең шәһәргә тартылуы гаҗәп түгел. Әгәр дә инде без алдагы елларда муниципаль хакимиятләре аша дәүләт субсидияларын район үзәкләрендә генә түгел авылларга юнәлтә алсак, торак һәм эш урыннарын булдыруны ныклап тотынсак, бу бик изге булыр иде. Дөнья тәҗрибәсе күрсәтә, бизнес бер гаиләдә буыннан буынга кичә торган хәзинә. Бу авыл эшмәкәрләре өчен аеруча мөһим, чөнки аларның авылдашлары үз халкында аерым җаваплылыгы бар. Гаилә фермасы темасы. Үз вакытында без гаилә авылында булып, анда 9-10 сыер асраучы йөзләгән гаилә фермалары эшли һәм шуның белән без танышып шатланган идек. Безнең республикада гаилә фермалары эшли башлады, ләкин без икенче ел белән әкренләп киттек. Дәүләт ярдәме белән 50-шәр, 70-шәр, хәтта 100-әр баш сыерга исәпләнгән фермалар кырдык. Анда инде халыклар саны бер гаилә генә алышны алып бармый, кешеләр яллап эшләргә туры килә. Хәзер инде хуҗалыкта 5-8 баш савын булган сыерларга тиеш дигән чикләүдә кабул иттек. Күпме мал асрарга кирәклеген тормыш үзе билгели. Авыл кешесе бер сыер асрыймы, 2-3-ме, булар барысы да җәмгыятькә, республикага файдалы. Мондый хуҗалыкларда дәүләт ярдәменә лаек. 30 ел нигезендә базар шартларында яшәсәк тә, эшмәкәрлек әле киң җәелеп китә алмады. Әлеге эшне без бергә тотынсак кына йырып чыгачакбыз. Шуның бурыч итеп алыйк җәмәгать. Бүгенге мәктәп баласы киләчәктә авылның шын терәге булырга тиеш. Хөрмәтле милләттәшләр, менә без кичә инде Буа районына бардык, бүген 3нче көн эшлибез. Ныклап
рәхмәтле булып каршы алдылар, күрсәттеләр. Халкыбызга да бик шады, шуңа күрә без инде бөтен җыен исеменнән иң беренче итеп Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Рафисуллина һәм аның командасына зур рәхмәт җиткерәбез. Бик зур рәхмәт уңышлар сезгә. Менә җәмәгать шул вакытта безнең залда Төмән өлкәсеннән килгән Пышма авылыннан безнең татарлар утыра. Алар безне җырлап, биеп, рәхәтләнеп, күңел күтәреп каршы алдылар. Әйдәгез аларга да зурлап басыгыз әле. Рәхмәт әйтеп кул чабыйк. Исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин тәкъдим итәрем инде регламент нигезендә 7 минутка сыярга дип, һәм инде беренче сүзне Мордовия Республикасының юлдаш крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Рафик Аяз улы Фатхуловка тәкъдим итәм. Рәхим итегез. Assalamu alaikum ve rahmetullahu ve berekatuhu. İsen ve siz kadirli millettaşlar, kadirli Rüstem Nurgaliyeviç, birinciden zor rahmetlerimni bildiresim kile, bugün gece yılışını uyuşturmaçularga, zor rahmet sizge, şulay bik zor kaynar selam etkim keli, Galava Respublikabızdan Artyom Alekseyeviç Zdunov'tan, barçagızga da. Mordovia Respublika ülkesinde 750 min kişi yaşıyor. Şular arasında 43 min Tatar kişileri yaşıyor. Benim tuğan avılım, Aksiyon avılım, Lembere rayonu Mordovia Respublikasında urnaşkan avılımızda 540 ey hucalığı var. 1700 kişi yaşıyor. Benim 2000 yılda yoldaş ismi Kristyan Fermer hucalığı uyuşturdum. Bizning Karamak'ta 2500 gektar жеребез бар. Avıl hucalığı kulturaları üstürəbiz. Bıday, arış, sılı, hem, arpa. 500 baş atımız var. Helal rızık җиткерүе sıhı da var. Anda 25'ten artık terli helal kolbasalar çıgarabız. Kazılıklar çıgarabız. Menen tuğun avılım Yoldaş деген konakxana kompleksi hem helal rızık kibetleri işlep tura. 2007 yılını 2008 yıllarda Tuğan avılında bik matur hem zor meçet saldıra başladım. Allah'ın rahmeti bilen bugün gesekenge tolusunca tezilip bitti. Meçetimiz Allah'a şükür. 2017 yılda Mordovia ülkesi Tatar işmekerleri klubu uyuşturduk. Şul bizning uyuşmada 40'tan artık Tatar işmekerleri katnaşa. Bizning işmekerler klubu uyuşması arkalı Mordovia ülkesinde Tatar halkımızın tarih, görev, gadetlerin, medeniyetin, Tatar telebizini hem dinimizni saklarga tırışabız. Meçitleri bizge yerden biremiz. Hem de Ramazan ayında zor iftarlar uzdurabız. Şul iftarlarda 2000'e yakın kişiler katnaşa. Biz özümüzün, Tatar halkımızın, hem balalarımızın sağlıklı buluların tilibiz. Şuna göre bizning uyuşma, sport yağına bik küp yerden bire gereç turnirlerin uzdurabız. Futbol hem Tatar komandaların alıp barabız, hem turnirlerin uzdurabız. Her yıl biz Mordovia ülkesinde festival konkursu, Tatar jürü avılım tavışları uzdurabız. Şulay biz uyuşma sabantuyları bik küp katnaşabız. Üzünün yardımların kürsətebiz. Bu yılga Allah kuşsa, Jaygikinde 2 iyulde bilingen federal avıl sabantuyu bizning Lembere rayonu Aksiyon avılında Kristyan Fermer hucalığında yoldaş jirinde uzatacak. Kadirli Rüstem Nurgaliyeviç, sizni de hem de çakırılgan delegatlarını barçağızını da çakıramın bizning Lembere rayonu Aksiyon avılına. Şulay kilecek zor beyramge federal avıl sabantuyuna. Hürmetli Rüstem Nurgaliyeviç, sizning rəxsətingizni alıp şul federal avıl sabantuyu keninde tezilgen yanı meçetimizni sizning bilen resmi rəvişte açarga niyet kılabız. Biz bilemiz Tatarstan şundi bayramlarda uzdurgan istelikli büleklerin kaldıra. Tatar
Утар татарский подворье диеп әтеле. Рәстәм Нургалиевич, безгә дә анды бүләк булса, biz анда ниятленәбез. Татар мәдәнияте үзәге оештырырга. Һәм дә якташ язучыларыбызның Хади Такташ, Шәриф Камал һәм Абдурахман Абсалямовның музейларын оештырырга исәп кылабыз. Шул татар мәдәнияте изге аркылы туризм маршруты башлап җибәрергә ният кылабыз. Туризм маршруты башлагыбыз кели. Татар мәдәнияте үзәгеннән зур татар авылларының якташ язучыларының музейларын күргәзеп, Ульянов өлкәсенә аркылы изге Булгар җиренә һәм Казан шәһәр Кул Шәриф мәчетенә маршрутыбызны исәп кылабыз. Алла кушса, без татарлар үз илебезнең һәм милләтебезнең алга баруын, гөрләп чәчәк атуын телибез. Без үзебезнең эшләребез белән горурланабыз. Татар халкының гәриф гадәтләрен, мәдәниятен сакларга тырышабыз. Рәхмәт барчагызга тыңлаган өчен. Бик рәхмәт, Рафик әфәнде. Хәзер Башкортстан Республикасыннан Бора районынан килгән Бора ите кулланучылар кооперативының авыл хуҗалыгы тәэмин итү сату эшкәртү кооперативы рәисе Рамил Әхнәф улы Зариповны чакырабыз. Хәерле көн, Рустам Нургалиевич һәм җыенда катнашучылар. Без Башкортстан Республикасы Борай районында урнашкан Яңа Ялдак авылыннан Зариповлар гаиләсе булабыз. Бирегә без тулы бер делегация булып килдек. Минем әтием Әхләф, әнкәм Гәүһәрия, хәләл җефетем Рейсан һәм безнең 3 балабыз Сәид, Ясмина һәм Асыл. Җир эшкәртү, мал үрчетү, шуның белән көн итү бурын-бурыннан килгән кәсеп. Һәм без бүгенге көндә ошбу ата-бабаларыбыздан аманат булып калган һөнәр белән шөгыльләнәбез. Барыбызга билгеле, перестройкадан соң колхозлар күп урында таркалып, иген иккән басулар ташландык хәлгә төште. Малчылык фермалары таркалды. Безнең авылда шундыйрак хәлләр кичергән ул заманда. Туган ягына битараф булмаган минем әтием Әхләф Сәйдзада улы 2007 елны Агыйдел шәһәрендә фатирын сатып, үз авылына кайтып, крестьян фермер хуҗалыгын оештырды. 150 гектар җирдән башлады ул, 100 баш сарык юнәтеп, ул эшен башлап җибәрде. Иң элек бу малларны үзебезнең йортта урнаштырып, гаиләбез белән карадык. Мин ул чакта Уфа юридик институтында яңа укырга кергән идем, сеңлем мәктәптә белем ала иде. Авыл балаларына хас булганча, безнең җәй айлары әти-әнигә ярдәм итеп, пешән әзерләп, көтеп үтте. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ва бәрәкәте белән гаиләбезнең бигрәк тә инде әти-әнинең уңганлыгы һәм тырышлыгы белән малларыбыз үрчеп ишәйде. Аларга үзебезнең йорт алды тар була башлагач, киңәшләшеп, колхоздан калган ярым җимерек ферманы алып төзекләндердек. Җитештерелгән сарыкларны Корбан гаетенә әзерләдек. Башкортстан мөфтияте белән килешү төзеп, 15 ел дәвамында Уфа мәчетләренә корбанлык сарыклар ел сайын алып барып тордык. Бу вакытта мин дә институтны тәмамлап, өйләнеп, әтиемнең гаилә эшенә кушылдым. Шулай туган нигезендә башланган эшебез бүгенге көндә республика күләмендә үсеш алган хуҗалыкка әверелде. Хәзерге вакытта 1100 гектар җирдә ашлык пешән үстерәбез. 6000 квадрат җирдә ферма һәм амбарлар төзекләндертеп, сафка бастырдык. 250 баш сыер малы, 450 баш сарык, 60тан артык ат асрыйбыз. 2014 елдан ит эшкәртү хәләл ярым фабрикатлары цехы ачтык. Анда 50гә якын төрдә хәләл продукция әзерләнә. Табигый шартларда җитештерелгән сыйфатлы азыкларны Уфа халкы яратып куллана. Үзебезнең Борай фермеры исемле бренд астындагы 5 кибетебез бар. Берсе аның Борай районы үзәгендә, ә дүртесе Уфа шәһәрендә эшли. Әлбәттә, бу эшләрне башкарганда һәм бүгенге көндә хөкүмәт һәм республика ярдәме белән алып бардык. Грантларда катнаштык һәм җиңү бәхетенә ирештек. Бирелгән грант акчаларына авыл хуҗалык техникасын алдык һәм маллар үрчеттек. Бүгенге көндә без зур горурлык белән әйтә алабыз.
республика күләмендә крестьян-фермер хуҗалыклары арасында беренчеләрдән булып, үз эшебезне тулы цикл белән алып барабыз. Бу басудан алып, сатып алучының өстәленә тиклем әзер продукция җиткерәбез. Аллаһның киң рәхмәте белән эшләгән эшебезнең бәрәкәтен күрәбез. Үз авылыбызның ышанычлы һәм терәге булып торабыз. Авылыбызда яңа мәчет, бөек ватан сугышына ятып калган яугирләр исеменә обелиск төзүдә, юлларны, зиратларны, шишмә буаларны төзекләндерү, авыл халкының гореф-гадәтен саклау, ураза һәм корбан гаетләрен, сабан туйларын, өлкәннәр көнен һәм башка чараларны оештырабыз. 50-дән артык кешегә эш урыны булдырдык. Халыкның рәхмәтен ишетеп яшибез, Аллага шөкер. Без әти-әниебезнең башлаган эшләренә күпме көч салганнарын күреп үстек. Шуңа да аның ни тиклем кыйммәт икәнен аңлыйбыз. Һәм үзебез дә бу эшне зур теләк белән дәвам итәбез. Бүген эшебез белән бергә гаиләбез дә зурайды. Әлхәмдүлилләһ. Үзем дә, сеңлем Амира да авылда калып гаилә курдык. Тормыш иптәшем Ләйсән белән 3 бала үстерәбез. Һәм сеңлем белән кияү бергә бер ул тәрбиялиләр. Әти-әнинең терәге һәм ышанычыбыз. Гаилә кыйммәтләрен бездә динебез белән тәрбияләнгән. Әти-әнине хөрмәт итү, эш ярату, туганлык җипләрен саклау, булар барысы да матур һәм бәрәкәтле тормышның төп нигезе булып тора. Хөрмәтле авыл эшмәкәрләре, илләр имин булсын, эшләрегез уң булсын, куйган ниятләр, максатларга ирешергә насип булсын. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рамил Әхнәш. Менә халыктан да җәмәгать андый безнең үрнәкләр күп. Менә яшьләребез авылга кайта. Күп гаиләләр, балалар үстерәбез, табабыз. Ләкин бу безнең Татар гаилә институтының алга баруында һәм инде монда зур рольне әти-әниләр уйныйлар. Менә шулай үз вакытында Рамил достыбызның шундый әти-әнисе эшләп китеп, балаларын җәлеп итеп, авылда бәхетле яшәү, менә бу вакыттан да әти-әни өчен зур бәхет тә, зур шатлык. Сезгә бик зур рәхмәт. Алла бирсен, күп шулай бәхетле булып, шундый күп гаиләләр белән яшәргә ясын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер сүзне Пенза өлкәсе Урта Әләзән авылы автолидер җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять җитәкчесе Юсуф Фәттах улы Мөхминовка тәэмин итәбез. Мөхтәрәм президент, мөхтәрәм оештыручылар, мөхтәрәм катнашучылар һәм кунаклар, илнең иң зур татар авылы дип саналган Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылы исеменнән сезгә хайырлы көннәр телим һәм иң игелекле сәлам белән сәламнарга рөхсәт итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһның тынычлыгы, рәхмәте ва бәрәкәте булсын. Һәр кешегә үзенең туган үскән ягы кадерле. Минем өчен ул туган авылым Урта Әләзән. Авылыбыз Пенза өлкәсенең Городище районына керә. Авылыбызда 2 зур мәктәп, 2 урта мәктәп бар. Мин укыган беренче мәктәптә төбәк тарихын өйрәнә торган музей бар. Бу музейда авылыбыз тарихы буенча бик бай материал тупланган. Рәсәй патшаларының 1682 елның 5 сентябрендә язылган фәрманы буенча Төмән, Урысча Темников һәм Саранский өязләреннән килгән мурзалар, йомышлы татарларга Пенза өязендә Кадада һәм Әләзән елгалары янында җирләр бирелә. Шул елда безнең авылга нигез салына. 1689 елда һәм тагы берничә ел эчендә монда тагы күп татарлар килә, шул ук Төмән һәм Саранский өязләреннән. 1902 елда авылыбызда 529 йорт була, 1612 хатын-кыз һәм 1805 ир кеше яши, 4 мәчет һәм 3 мөселман мәктәбе була. Хәзер авылыбызда 2660 йорт, 9000-нән артык кеше яши, 2 урта мәктәп эшли, укучылар саны 1314 бала.
Шәхси балалар бакчасы эшли, хастаханәбез бар, китапхана һәм күңел ачу мәркәзе бар, физкультура комплексы бар, 12 мәчетебез Аллага шөкер эшли. Мәктәпләребезне бетергән, урта мәктәпләребезне бетергән яшьләребез арасыннан һәр ел югары уку йортларына да укырга кирү бара. Пенза, Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан, Сарытау шәһәрендә төрле специальностьларга медицина буенча, финансылар, менеджмент һәм башкалар. Кайберләре укып бетергәч югары престижлы компанияларда эшли башлыйлар. 2020 елгы саннары белән авылыбызда 136 бала туды, 95 кешебез үлде. Демәк, халык саны артып бара авылыбызда, Аллага шөкер. Безнең Урта Әләзән авылы хәзерге базар шартларына авырсынып кирмәде, чөнки Советлар вакытында да безнең сату алу төрле кәсепләр яши иде. Безнең авылны бу авыл качанда юкламый дип әйтәләр, машиналар йөри, төнлә дә туктамый, кемдер сәфәрдән өенә кайта, кемдер сәфәргә чыга. Урта Әләзән Россиянең уникаль авылларыннан берсе. Мондагы яшьләр каядыр шәһәргә китәргә омтылмый. Монда тырышчан, булдыклы һәм эшлекле кешеләр яши. Совет вакытында ук монда совхоз миллионер иде. Совхозыбыз җитештергән продукция, киптергән суган булсын, косметика өчен махсус үләннәр, хәтта экспортка бара иде. Мәсәлән, Францияга, Японияга. Хәзер авылыбызда 417 эшмәкәр теркәлгән. Авылда 500-гә якын йөк машиналары, алар чәчү вакытында, уңыш җыйган вакытларда төрле регионнарда эшли, ашлык җыярга зур ярдәм итәләр. Авылыбыз içində 3 АЗС, бензин солярка салу станциялары бар, 50-гә якын кечек һәм зур кибетлар эшләп бара. Аларда үз авылыбызда чыккан хәләл продукциялар да сатылып бара. Кименебездә 2-3 стоматология кабинеты, 6 аптека эшли, 4 кафе бар, берсе һәр көн эшләп тора, өчесе мәҗлесләр өчен. Автосервислар бар, 2 бетон заводы, шишевица, фасоль һәм башка бабовы культураларны эшкәртү цехы бар. Безнең җирдә эшләгән фермерларыбызга орлык әзертү линиялары да бар. Төзелеш белән көн күрә торган компанияларыбыз да бар. Мәсәлән, бер компания ашлык чистарта һәм киптәртә торган комплекслар төзүп йөриләр. Сарытау, Ульян, Оренбург, Пенза өлкәләрендә. Бер компаниябыз Пенза каласында күп этажлы йортлар сала. Хәзер безнең авыл эшмәкәрләре Пензада майлы үсемлекләр эшкәртә торган завод төзиләр. Коры төзелеш катнашмалары чыгара торган бер современ технология буенча төзелгән яңа заводыбыз эшли, Юмикс бренды белән продукциясы бөтен илебезгә таратыла. Башкалары терлек үстерә һәм эшкәртеп акча эшли. Пенза өлкәсендә генә түгел, башка өлкәләрдә дә Әләзән авылының хәләл ит продукциясы билгеле. Бездә 7 терлек суyu бинасы бар, 2 колбаса цехы, кайсылар хәләл продукция чыгарып баралар. Безнең авыл эшмәкәрләре Импәт федерал юлы буенча берничә юл сервис комплексы төзеде. Анда кунакхана, хәләл кафе, бензин солярка салу станциясы, җиңел һәм йөк машиналары хезмәт күрсәтү сервислары бар. Һәр берендә мөсафирләребез өчен намаз укы бүлмәләре дә бар. Урта Әләзәннең даны бүген еракларга таралган. Шуны раслап, 2017 елда авылыбызда бөтен Русия авыл сабантуе узды. Ул бәйрәм тарихи вакыйгага әверелде. 40 гектарлы мәйданда халык гөр килде. Моңарчы безнең өлкәгә андый чаралар узганы юк иде. Бу бәйрәмне уздыруда авылыбызның эшмәкәрләре бик зур ярдәм итте. Алар гына түгел, бөтен авыл халкыбыз чит яклардан килгән 1000-гә якын кешене үз өйләрендә кундырды һәм кунак итте. Тәүлек буе авылыбыз бәйрәм рухы белән яшәде. Безнең авылның тормышында ислам дине бик мөһим элемент булып тора. Динебез авылның умыртма сөяге кебек. Бездә дин традициялары советлар вакытында да үзелмәде. Атеизм, социализм булса да, бер мәчетебез ябылмый калды. Урта мәчет ул бер туктамый эшләде. Авылда мәдрәсәләр битергән кешеләр бар иде. Алар үз өйләрендә булса да, советлар вакытында яшерен рәвештә булса да, яшь мусулманнарны өйрәтә барды. Алар арасыннан кайберләре башка урынга китеп, имамнар булып, һәм соңгарак алар арасыннан мөфтиләр дә чыкты.
Ленинградта Джафар Панчиев, Ростовта Джафар Бикмаев, Ульянда Аюб Дебердеев, Пензада Аббас Бибарсев, Саратауда Мукаддас Бибарсев. Совет заманы биткәч, безнең күп яшь мусульманнарыбыз Казан, Уфа мәдрәсәләренә, төрле мусульман илләренә, ислам уку йортларына бетереп кайттылар. Авылыбызда 8 Коръәни хафиз булды, шуларның 2-се кызлар. Бездә аеруча зур үзгәрешләр булды. Пенза өлкәсендә дә безнең имамнарыбыз җыелып, Урта Әләзән егете Исламдашкин хәзрәтебезне мөфти дип сайладылар. Ул үзе Коръәни хафиз, мөфтиятның төп офисы да безнең авылында. Безнең авылда. Авылыбыз эшмәкәрләре яңа мөфтиятның, мөфти Дашкинның ителекле ихлас эшләрен күреп, актив рәвештә аларга ярдәм итә башлады. Күп кеше үзләре дә намазга басты. Безнең эшмәкәрләрнең девизы «Садака малны әзәйтми» дигән сүзләр булды. Һәм эшмәкәрләрнең ярдәме белән бу мөфтият Пенза өлкәсенең башка авылларында да мәчетләр төзүгә күп өлеш кертте һәм кертә бара. Безнең авылның уңышлы эшләп, уңышлы торуында төп сәбәп динебездән тайпылып китмәдек. Хәлебездән килгәнчә ислам кагыйдәләре белән яшәргә һәм эшләргә тырыштык. Хәзерге катлаулы вакытларда халкыбызның иминлеге, тынычлыгы өчен безгә татар эшмәкәрләренә тагын да бергәләшеп, тагын да тырышып эшләргә кирәк. Халкыбызга киләчәк авырлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм итәргә кирәк. Сүземнең актыгында бөтенегезгә телим эшләрегездә зур уңышлар, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт, Йосыф әфәнде, уңышлар. Хәзер җәмәгать, мин сезне экраннарга җәлеп итер идем. Тут как в областном центре, так и в районах области Динара Минубаева сегодня узнала о традициях этого необычного праздника и секретах татарской кухни. У татарских хозяек с самого утра на кухне кипит работа. Вечером они ждут в гости детей и внуков, поэтому нужно основательно подготовиться. На столе уже стоят несколько видов выпечки и почти закипает главное блюдо – кулама. Сытное мясное блюдо – основа любого застолья. Но в арсенале Фаузии Зульбухаровой несколько разновидностей только одной лапши. А еще чак-чак, балеш – это пирог с самой разной начинкой. У каждого рецепта свои нюансы, но есть один секрет, чтобы он точно получился. Вообще мы мусульмане, это любое приготовление со словом «бисмилля» начинается. Точную рецептуру с трудом разыщешь даже в кулинарных книгах. Фаузия признается, что до сих пор подбирает нужное сочетание ингредиентов. Среди проверенных и самых старинных рецептов вот эти лепешки. Кыстыбы от слова «кыс». «Кыс» – это прижать, зажать. Вот в лепешку мы закладываем начинку. Здесь у нас картофельное пюре, можно любую кашу, в основном пшенкой. Еще с древних времен, вот это с кочевых времен татар осталось вот это блюдо. Такие традиционные застолья сегодня устраивают татары по всему миру. Наш регион к необычному празднику в этом году присоединился впервые и сразу масштабно. Не только в областном центре, но еще в 5 муниципалитетах. Для всех желающих пройдут мастер-классы и тематические мероприятия. Хәзер инде Томск өлкәсеннән килгән Абытай авылындагы Шишмә җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять директоры Фаузия ханым, сезгә сүз, әйдәгез. Хөрмәтле Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиевич, кадерле дуслар, минем тумышым Кемерово өлкәсеннән. Язмыш мине Себердән айырмады, бәхетемне Томск өлкәсендә таптым. Биредә кияүгә чыктым, гаилә курдым, балалар үстердем, инде хәзер оныкларым үсеп килә. Һөнәрем буенча мин мәдәният хезмәткәре, китапханәче һәм клуб мөдире булып эшләдем. Шөкер, бер эштән дә курыкмадым. Шулай бер заманны тормышны кискен үзгәртергә туры килде. Рашид Аминов җитәкчелегендәге Абытай авылында том яшелчәлек хуҗалыгы оештырылгач, анда яңа мөмкинлекләр һәм перспективалар ачылды. Авыл тормышы барлык юнәлешләрдә кайнап китте. Йортлар, кибетләр, мәктәп, балалар бакчасы, клуб, икмәк цехы төзелде. Кыскасы, безнең милләттәшебез хуҗалыкны миллионер итте. Нәкъ шул шарда хуҗалык җитәкчесе махсус ашхана ачарга тәкъдим итте. Без ул эшкә бик теләп алындык. Шулай итеп, Том кафесі барлыкка килде.
Аның мөдире итеп мине билгеләделәр. Үзегез беләсез, аш-су әзерләү, халыкны тукландыру бик җаваплы хезмәт. Ул милли яшәү рәвешенең аерылгысыз бер өлеше. Баштан ук без халыкка татар ашларын ашатасыбыз килде. Халык моны бик теләп кабул итте, бигрәк тә үзебезнең Сибир ризыкларын. Шунысын әйтергә кирәк, башлангыч Шарда без хуҗалык карамагында эшләдек. Әмма 2001 елда мәстәкил юлга басарга булдык. Кафены арендага алып, аңа Шишмә исеме бирдек. Шулай итеп, без Сибир җирендә беренче булып татар кафесы ачып җибәрдек. Эшләр уңышлы барды. Халык бик теләп йөрде безнең Шишмә кафесына. Биредә милли ризыкларга ихтыяҗ зур булды. Заказ алуга һәм баклап сатуга да керештек. Халык бик теләп төрле чаралар уздыра башлады. Туй мәҗлесләре, туган көннәр, Коръән ашлары. Безнең эшчәнлекне таныдылар. Томск каласыннан безгә килеп төрле мәҗлесләр уздыра башладылар. Башка районнарга, шәһәрләргә дә чакыра башладылар. Хәзер инде безнең катнашудан башка бер чара да үтми. Без ел сайын татар авылларында уза торган сабан туйларында катнашабыз. Төбәк бәйрәмнәреннән дә читтә калмыйбыз. Без әзерләгән ризыкларны барысы да яратып башлый. Безнең төбәктә 2014 елда федераль сабантуй узды. Бу чарада Татарстан Республикасы безгә милли утар бүләк итте. Шул утар нигезендә татар авылы экспозициясе булдырылды. Анда безнең Шишмәгә дә урын табылды. Безнең туклану ширкәте җирле татар милли мәдәни мәхтәрияте белән кулга-кул тотынып эшли. Без бөтен чараларда катнашабыз, төрле бәйрәмнәр үткәрәбез, кунакларны каршы алабыз, делегациялар кабул итәбез. Аларны бик теләп милли ризыклар белән сыйлыйбыз. Кафебыздан кулланучылар изелеп тормый, шөкер. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, безнең Томск өлкәсе Сибир киңлекләрендә татар тарихын һәм халкыбызның бай мирасын саклап килүче төбәкләрнең берсе. Шуны истә тотып күрәсен, бөтен дөнья татар конгрессы 2020 елда безнең шәһәрдә татар төбәкләренең өйрәнүчеләрнең бөтен Россиянең җыенын уздырды. Якташларын бөтен Россиядән килгән милләт вәкилләрен шатланып кабул итте. Безнең Шишмә кафесы да аларны кунак итте, милли ашлар белән сыйлады. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, өлкә үзәге Томск каласында әле дә бай тарихы булган татар бистәсе яшәп килә. Анда әлегәчә татар архитектурасы үрнәкләре саклана. Сабантуй бәйрәменә килгәч, ул бистәне сез үзегез дә күрдегез. Барыбызга мәгълүм, татар бистәләре илнең генә түгел, хәтта Евразиянең күп кенә шәһәрләрендә булган. Әмма Томскидагысы иң әйбәт сакланганнарның берсе. Иң кадерлесе биредә татарның агач архитектурасы үрнәкләре яшәп килә. Шул тарихи бистәне саклау йөзеннән Томск шәһәре җитәкчелеге андагы йортларны 1 сум бәягә 49 елга исәпләнгән арендага бирергә карар кылды. Шушы бистәдә татар йорты итеп бер матур бинаны торгыза алсак, бу барыбыз өчен дә зур казаныш булыр иде. Хөрмәтле президент, әгәр Татарстан тарафыннан ярдәм булса, сезнең рәхмәтегез белән без татар бистәсендәге бер матур борынгы бинаны үзебезгә теркәтеп, аны ремонтларга алыр идек. Әлеге татар йорты тарихыбызны, мәдәниятебезне, милли ашлар осталыгын саклау буенча бөтен татар дөньясына үрнәк булып торыр иде. Без Том буе татарлары, татар дөньясының аерылгысыз өлеше һәм шуның белән горурланабыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Фәүзия ханым. Җәмәгать менә без әйтәбез инде ислам дине турында да, хактан да татар эшмәкәрләре халкыбызның гореф-гадәтләрен, динне саклауга да нык ярдәм итәләр. Һәм инде менә мисал итеп үзебезнең Сәйид хәзрәт Хаковны чакырасыбыз килә монда трибунага, Сарман өлкәсеннән. Ул эшкуар да, шул вакытта район имам мөхтәсибе дә, барсы да бик матур алып бара. Әйдәгез сез сүзгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, хөрмәтле килгән кунаклар, хөрмәтле кардәшләрем, сезгә Аллаһның сәламнары һәм рәхмәтләре булсын. Барча мактауларыбыз Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә булса иде. Мин инде үзем тумышым белән Сарман районы егете булам. Хәзерге көндән Сарман районы имам мөхтәсибе вазифаларын башкарып киләм. 5 бала әтисе булып торам, җәмәгатем белән 5 бала тәрбиялибез.
Һәм бала чактан инде без авыл мөхитендә тәрбияләнеп үстек. Әти-әниемнең, әби-бабамның тәрбиясе җирне яратырга, җирне сөяргә өйрәтте. 6 класстан ук инде мин әтиемнең комбайнда ярдәмчесе булып эшләдем. Һәм училищеның 1нче курсын төгәлләгәч, Дон комбайнда комбайнер булып үзем эшләргә туры килде. Һәм 2нче елны инде 92нче елны Дон комбайнда эшләгәннән соң шул кергән акчаны туплап районга кайткан 1нче булып инде мини трактор алырга туры килде, Кытай тракторы. Шуңа әтием белән бергә сабан ясап, аның белән инде хуҗалыкларда бакча эшкәртүдә кулландык. Әмма язмыш инде имам булырга насыйп итте. Яршалны мәдрәсәсен укып бетереп, Төркиядә укып кайтып, имам улук вазифаларын башкарга насыйп итте. Һәм 2005 елны Сарман районының имам мөхтәсибе булып эшли башладым. Әмма ишемдәге җирне ярату һәм техниканы яратуым күңелемнән чыкмады. Дөнья ишекләре ачылгач, япон техникалары белән кызыксына башладым. Һәм шулай итеп мин инде 1нче булып үземнең Mitsubishi дигән бәләкәй мини трактор алырга туры килде. Шулар белән хуҗалыкларда хезмәт күрсәтеп, халык аны шатып алды. Булай торып бәрәңге утыртып алган юк иде ди. Бәрәңгесен дә утыртып, алгычларын да алып, печән чапкычлары, кипләүгечләрен алып. Һәм бик күп кешеләр шулай кызыксына башлады. Шушы техникалар белән аларга да ярдәм иттем, шуларны кайтартуларына. Бер шушы достым белән дуслашып китеп, Приморьедагы урыс белән Дмитрий исемле. Һәм үземдәге шушы техникаларны кызыксынуым сәбәпле аны яратып, алар белән кызыксынып, яңадан-яңа үзем техникаларым алмаштырдым. Техникалар зурайган сайын зуррак җирләрдә эшлисем килә башлады һәм әби-бабамның инде җирләрен, пай җирләрен алып, хакимият башлыгына мөрәҗәгать итеп инде җирләремне арттырып, бераз инде менә аларны көздән әзерләдек, сөреп, чәчүгә әзерләп куйдык. Һәм үткән елны инде шулай комбайн шырагач, Япониядән аны алып кайтып, мини комбайн инде ул күренгән дә шулай бит. Һәм аны инде эштә кулланып сынап карадык үткән елны, бик шады. Мин инде үзем булар белән күбрәк яратып эшләвем инде ниндидер бер кәсебем, эшем түгел. Шушы үземнең иманлык вазифасыннан тыш инде булай кызыксынуым белән генә, яратуым белән генә эшенә торган эшләрем һәм балаларымны да шушы эштә инде тәрбияләп үстерергә тырышам. Һәм дөнья буйлап тагынчык бит үзебезнең Рәсәй буйлап һәм Рәсәй буйлап йөреп кайтканнан соң инде төрле төбәкләрне күргәч, безнең балаларыбыз инде кайтып кергәч, безнең Татарстаныбызга җитәме соң, безнең нурлы Казаныбыз дип күп елларыбыз инде Казан аша кайтыла. Наша кайтып керәбез һәм мең сүз сөйләп йөрүчегә караганда инде бер үрнәк күрсәтүче күпкә хәерлерәк дип халкыбыз әйтә бит инде, шушыларны балаларыма да җиткерү үзеннән һәм имам буларак өммәткә дә җиткерү үзеннән без инде балаларны тәрбияләүдә зур өлеш кертүчеләр. 2000 еллардан инде балаларның ялларын буш үткәрмәскә дип һәм хәзер яңалык кертеп, менә балаларны һөнәри яллар оештырып, атнаның бер көне һөнәр көне дип игълан итеп шулай итеп, балаларны җәйге вакытларда, кышкы яллар вакытында төрле эшмәкәрләр белән таныштырып, төрле җирләрдә катнашып, агач утыртуларда булсынмы, табигать белән танышу, Себер киясау, үләннәрне аера белеп, балыкларны тотып, аларны чис тартып, ашарга пешереп, гомумән тормышка яраклы булган ир-егетләребезне, әтиләрне тәрбияләүчебез килү үзеннән оештырылды. Һәм әлбәттә читтә калдырмадык инде үзебезнең кыз балаларыбызны даган кызлы йорт, нурлы йорт дип, шундый проект белән башлап җибәрдек. Кызларыбызны тәрбияләүдә аның белән инде минем җәмәгатем мәшгуль. Ул шушы балаларны киләчәктә яхшы тәрбияле әни булсыннар дип, хатыннар булсыннар дип, төрле шундый усуллар белән тәрбияләү чаралары кулланып, аларны инде төрле аш мәҗлесләре үткәрергә булсынмы, әйберләр пешерүгә булсынмы, төрле мастер-класслар үткәреп, хлеба комбинатларга һәм башка төрле шундый нинди бездә эшмәкәрләр белән шулар белән таныштырып, гомумән аларны инде тормышка яраклы итеп тәрбияләргә тырышабыз, Аллаһка шөкер. Һәм минем теләгем инде сәламәт ризык белән сәламәт тормыш алып бару. Һәм менә хәзер бит инде карасак, яшьләребез бәрәңге утырту канча лучше сатып алам дип шундый сүзләр ишетелә. Һәм без инде менә шушы әйберләр булмасын өчен аларга шушы киләчәк буенга җиткереп каласыбыз килә, шушы эшмәкәрлекне, җирне ярата белүне ничек безгә инде әти-әниләребез тапшырды шуны.
һәм сабый чактан ук балаларыбызның киләчәген һәм тәрбиясен кайгыртып инде без 2008 елны Үзәк мәчете ачылганнан соң 10 яшендәге балалар өчен бәрәкәт мәйданчыгын оештырып җибәрдек. Бу мәйданчыкта инде безнең милләтебезне, ватаныбызны, динебезне сөюче балаларны тәрбияләргә зур басым ясыйбыз. Һәм халкыбызның гореф-гадәтләре белән бәйле булган айлыклар үткәрәбез. Мәсәлән, минем ак калфагым, минем әби-бабам татар өе, кич утырулар, каз өмәсе, шуның кебек шундый татар халкының мөхите белән бәйле булган гореф-гадәтләребезне аларга җиткереп, һәм бу ай буе бара безнең әти-әниләр белән бергә инде эш бара айлык һәм ай ахырында нәтиҗә ясалып, әти-әниләр бергә инде балаларның айлык әзерләнгән хезмәтләре күрсәтелә. Һәм балалар инде үсеп мәктәп яшенә җитә башлагач инде мәктәп ягында кайгырта башладык. Һәм башыма шунда уй килде, 500-600 балалык мәктәптә берничә бала киткәннән әллә ни сизелмәс, әллә нәрсә үзгәрмәс дип, әмма авылдагы мәктәпнең бала саны кимүе ул бик нык сизелә, авылга карата инде. Һәм авыл бала мәктәп бетсә, авыл бетә дип халкыбызда сүзләр йөри шулай бит. Һәм башыма шунда уй килде, үземнең балаларымны әниемнең әтием укыткан авылына, Әлмәт авылына урнаштырырга дип. Авылда бетмәсен дип, милләтебез дә, телебез дә сакланып калсын дип, балаларымны шул авылга күчердем. Ул минем Сарман авылыннан инде ярак түгел. Һәм хакимият башлыгы инде безгә автобусларын биреп, Сарманнан шул авылга йөртәбез. Күп кеше инде авылдан кире Сарманга алып килә. Һәм завучта гына әйтә инде миңа, ничек инде син үзәктән баланы алып авылга илтәсең, безгә бөтенне салып килә ди. Бездә бит бөтен специалистлар ди. Мин дә карагыз әле дим. Безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрипов Шәймиев та, хәзерге президентыбыз Рөстәм Нургалиевич та авылда белем алып тәрбиянеп нинди зур шәхесләр булдырар дим. Һәм ул шунда авызын йомды. Шуңа күрә безнең киләчәгебез авылда дидем. Һәм иншалла безнең өметләребез зурдан шушы авылыбызга карата идем. Һәм балаларыбызны инде шушы авылда бүгенге көндә килгән вакытта 29 бала иде. Ул авылда 5-6 ел эчендә 16 балага җыелдык. Һәм шушы авылны инде сайлап, хәтта 7-8 гаилә күчеп тә кайтучылар бар, Аллаһка шөкер. Һәм мәктәбебездә инде шулай балаларга үзенчәлекле буларак инде ат бүләк ителде. Берсе инде шушы авылның эшмәкәре дә һәм хәзрәте дә, анда 100 гектардан артык җирләре бар хәзрәтебезнең. Һәм икенче атна шулай инде шушы авылда чыккан Җавад Миргазанович бүләк итеп, менә шушы атларны балалар карап, шушы атларда алар йөреп, шулай авыл мөхите белән танышып, җирдән ярак китмичә аларны инде тәрбияләргә тырышабыз. Һәм әлхәмдүлилләһ үткән елны инде бу мәктәп 11 еллык мәктәп статусын алды. Һәм аңа инде Мурат Рәмзи исеме бирелде. Ул безнең якташыбыз, авылдашыбыз, галимебез. Һәм мәктәп инде укучылар республика күләм олимпиадаларда катнашып, югары урыннарны алып баралар, Аллаһка шөкер. Һәм балаларыбызны да шулай социаль эшләрдә катнаштырып, үзе белән гел ияртеп, районыбызның эшчәнлегендә дә аларны кулланабыз. Төрле ярышларда, төрле эшләрдә булсын, шулай социаль эшләрдә, урамны җыештыруда, урамны чистартуда үзебезнең менә өстебезгә алдык мәчетебезгә инде яшьләрне өйрәтәбез, үзебезнең авылыбызны чиста пөхтә тотсыннар дип, мәчет урамын чистартып, печәнен чабып, карап, агачларын кисеп, агачларын буяп, нашайттыр инде бергәләшеп, гөрләшеп, балаларыбызга үрнәк булып яшәрбез. Чөнки иң яхшы тәрбияче ул үзең булды, үзең шулай бит. Әгәр дә инде шушы әйберне үзеңдә булдырсаң, иншалла балалар да сиңа иярер. Раббыбыз да әйтә, әгәр дә әйләнә тирәңне үзгәртергә теләсәң дә, башта үзеңне үзгәртә. Шуңа күрә ничек тә булса бүген яшь киләчәк буына үрнәк булып өлеш кертеп каласым килә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, һәрберегез көтүче иде һәм һәрберегезгә үз көтү өчен җавап бирә иде. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, минем дә җаваплым бар. Барыбызның да өстебездә зур җавапчылык. Үзебезнең карамак астында булган балаларыбызны, хатыннарыбызны, туганнарыбызны һәм халкыбызны дөрес итеп эшкә өйрәтеп, хәерле гамәлләр күрсәтеп, үзебезнең авылыбызны, ватаныбызны күтәрә торган, халкыбызны арттыра торган, үз өстенә җавапчылыкны алудан куркмый торган мәс'улиятне аларга тапшырып калырга Раббым Аллаһ һәрберебезгә насыйп итсә иде. Раббым Аллаһ барчаларыбызга хәерле, изге эшләр насыйп эйләсен. Эшләгән эшләребез хәерле, нәтиҗәле, файдалы булсын.
бәрәкәтле булсын. Балаларыбызның иманлы, җирне яратучы булган, безне хөрмәтүче булган, үз ватанын сөюче булган, эшчән, җаваплылыгын күтәрә торган балалардан булса иде. Амин. Игътибар өчен бик рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хәзрәт. Хәзер сүз Оренбург өлкәсе Тюльган кышчылык комплексы җаваплылыгы җикләгән җәмгыять директоры Рөстәм Таһирулла Абдрахимовка тәкъдим ителә. Хәерле көн, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, газиз милләттәшләрем. Беренчедән гафу үтенәм, Замый Татарский дигәндәй, үз гомеремдә беренче тапкыр татар телендә чыгыш ясыйм. Мен инде үстем Тюльган районындагы бер генә бәләкәй генә татар авылында 70 генә хуҗалык 6 яшькә кадәр Тюльгәч инде урыс авылында яшәдек. Шуңа рәхмәтлемен. Татарча азрак өйрәнгәнгә мен вакытында Казанда хезмәт иттем, шунда татарча сөйләштем. Дөньяда бит дусларым юл буенча гел татарлар. Аларның берсе инде барыгыз да беләсез, хөрмәтле Илдус Яткарович, безнең Оренбургдагы рәисебез татар оешмасының бүген кызганычка каршы була алмады, ул җалда. Безне мен аңа да рәхмәтем, мен икенче тапкыр бул мероприятиедә инде. Үзебезне турада сөйләп китер алдан, без инде кышчылык менән бездә семейный ферма инде птица комплексы баталсак та, без бу эшне башладык 10-нчы елны. Тарихка төшеп киткәндә мен сельхозинститутта укыдым, армиядән соң, мәктәптән соң инженер-механика. Без инде башка тормышка әзерләнгән идек. Институтны бетереп, бригадир булып эшләп, механик булып, инженер булып инде. Соңнан, может, председатель да булырмын дип, шундый хаяллар бар. Институтны беткәч кайтып авылда яшәп, әле минем әтием исән чагында авылда спектакльләр да уйнап йөргән, мин дә теге үземчә инде уйлаганым. Кайтып авылда яшәп, спектакльләр оештырырмын дип, шундый хаяллар бар. 90-нчы елларда инде 90-нчы еллар тормышны үзгәртте. Кайтып, мен сразу колхозда эшләй башладым. По направлению Киевский районга килдем инде менә. Татар районында эшләдем. Урыс авылында булса да, татарлар машинада аралаштым, өйләндем шунда. Балалар туды, ашатырга кирәк. Зарплаталар юк колхозда, шуңа инде менә бул сәүдәгә китәргә туры килде, магазиннар ачып башта эшләмәгән эш калмады инде. Бизнес тәйярлыктыгын да эшләп, мансын да эшләп, производственный база сатып алынды инде 99-нчы елны, гөлдә көнләшеп барадыр. Менә минем база электросети янда. Мен эшкә килгән сайын уйлыйдырым. Менә әйтәм, бәхетле кешеләр, алар беләләр, бүген киләләр нәрсә эшләрләрен, иртәгә нәрсә эшләрләрен беләләр. Миңа көндә уйлап чыгарга кирәк, кайдан акча эшләргә, ничек бизнесны парыга, ничек расширяться дип. Инде хәзер авылда яшибез, әни исән вакытта елда шиби алабыз. 1 майны базарга барып шиби алып кайтып, торып ишек алдына ибарада, күмәкләшеп, куанып карап утырдырган идек. Менә шиби алып кайттык. Бер атнадан барса тәгәрләп үлеп бетә торган иләр, шибиләр. Нишләп булай? 1 ел алып кайттык, 2нче ел алып кайттык, нишләп булай? Хәзер изучать та башладым, укый башладым, күп кенә литература укыдым. Аңлап алдым, оказывается, просто так түгел икән, ул элек үскән шибиләр әниләрнең урамда теге каз үзе утыртып чыгарып, канат астында җылытып, тавыкта инде үзе чыгарып, канат астында җылытып, үзләре карап йөртеп үстергәннәр. Без бит инде инкубатордан алып кайткан шибинең юк инәләре. Аларга шул микроклимат создавать итәргә кирәк икән. Хәзер инде без шу анализ ясаганым, тирә-якта бер районда да кышчылык комплекслары юк, инкубатор да юк, бер нәрсә дә юк, бит читтән ташыйлар. Яйлап изучать та башладык инде. Менә институтта укганда МЖФ дигән механизация животноводческих ферм дигән предмет преподавать итәләр. Мен бала чактан сарайдан чыкмадым дисәң дә була инде. Әти үлгәч теге
сыйырны қарау ешмен емес та, сыйыр ғана. Ана шында институтта оқығанда мен біліп алдым, оказывается, сыйыр өзі бір сложный структура екен. Изучать та башладым. Менің қиялы қайтып, колхозда инженер түгіл, дойыр болып ішлеп, героический труда бұларға. Потому что мына нәрсе айтасым келе, мына ішіні білсең, ол ішіне ішлесі келе. Шоңа біз мына бұл қазір теге ойлап таптық, бізге нәрсе мәнзанимастерге, қышшылық мәнзанимастерге болдық. Бір петиция комплексқа барып, адашымна қиынды, тоже Оренбургский облыста 22 февраль күні барып қарап қайттық та, 3 апрельға қадар бір цехны әзірлеп, микроклимат создавайтып, вентиляция, приточная вентиляция, 3000 бройлер алып қайтып отырдық та, базарларда сата башладық. И біз сата башлаганда сразу халықны үйрете башладық, неше көстерге. Біз ауырлықлар не деймін, мұнда менің коллегалар отырап птицеводлар Башқұртстандан, алар да аны өткендір енді, потому что біте халықта білмейді неше кетіп өстерге екенін. Алып қайталар да, ана біз мына өзімнен примерда көрсеттім, сойды өтірелер да, әкім ғайыплі, суатқан кіші ғайыплі. Шуға көре біз сразу подращивайтып, менің қызыма 9 ғына яши ол вақытта, 2 малайым, мына Руслан олым, зор олым менің мамында келді. Біздің де шол семейный ферма. Балалар ана шол цехта барысы да асырарға үйреніп, анан башқа интернеттен шығарып, мына сәуда правилалары, законларын әрбір бізге 9 яшлық қызым печат етіп салды, нешек дәріс етіп, сәуда етуінің, сатуының правил, законларын. Біз базарларда сата башладық башта. Біздің район, Тюльганский район, ол Башқұртстанға кіріп отырашылай полуостров болып. 3 район, Куйыргазинский, Кугарчинский, Зианчуринский район, теряқтан татар ауыллары. Біз анашыл бұта татар ауылларында сата башладық, яйлап 24 районда саттық. Сатқанда шебенін сатып алып сатадырық. Подращивать татырға соғынадым мен. Мына шеттен алып қайтқан шебей, бізді Шувашидан декім алып қайттық. Мына бройлер бір аднада шақ 160-180 граммға жеткеледі, 130-140. Сонда ағына балдым, мен айтам, керек өзі біздің инкубатор. Чтоб шебені шығарды, сразу ашатырға отырды. Содан инкубаторлар қойылды. Инкубаторлар қойылға, шебейлер действительно бір аднада 8 күнде даже 250 граммға яқшы микроклиматтың қараушың птицеводың яқшы болса бар бете башлады. Содан енді инкубаторлар қойғач, айтам, әзір біз енді базарлардағына сатмадық, франшиза дегендей, Рамаевскийдан Иран деловой партнерство деп, бізден ашай халыққа бере башладық, ақшаға алмаған кішіге фермерларға бере башладық. Біз енді 5 бәпке береміз де, біршін қайтарып берелер енді күзкені өстіріп қазының. Көп бермейміз, біраз тоже сол 10 мың, 20 мың елына таратыла. Өзі бізді білдір, ол тек зор етіп іштесе келедір, зор етіп іштесе балалар да амбициозный дегендей, балаларының да көбірек продаждарын арттырасы келе. Біздің суббота күні 4 экипаж шығадыр, 5 экипаж, інекеш родной, сіңнім, 2 қызы, қызларым Уфада Сбербанкта әштәселер да ялға қайтып, барсы да базарға шығалар. Сығынан енді біз бұндай фикерге келдік. Біздің көп проблемалар болды, анашыл кішілер өтірі. Аларға енді сен виноват деп айтып болмай, әрбірсіні аңлатып, кіші бетінде әдем боласы қыш бойынша ақша жияда, эконометті барып себен ала бетінде алар жалқы. Бізге мен әрбірсіні аңлатып бардым енді. Мен айтам, мына сіз мен тыңнағыз, ғайып бізді түгіл сізде. Но сіз біздің клиентлар, біз сізні қалдырмайыз, сізге возмещение ущерба да ойламағыз. Мен айтам, просто бұл поддержка етіп, әрбір кішіге, өтерген кішіге шебет ағын беріп, барып, үйлеріне, сарайларына өзім барып, недостатокларын указать, сарайларына барды өтерге ярдам етіп халықның. Біз даже бір бригада создавать еттік, тілеген кішілерге барып, сарайларына микроклимат жасап, непіліне пайылқылар қойып, шайтып халықман іште башладық. Бүгінгі күнде енді біздің тұрада соқ кісілер бола, бүгінгі күнде біз қазір
бір қызық сөйлеп өтәсім келе. Ана сол опять Илдус Яткарыш қайынды достым менің әсекейге біз елда көп етіп қоша апарабыз енді 3 миллион, 5 миллион ол яз күні халығына таратады шут зарплаты, кескені бізге егін берейін да шатырға. Шунда бәләкей ұлыман Илдусман барғанда, кстати, ол Илдус ұлым Илдус Яткарыш есіміне нетілген қошылған. Ұлым айта менің, әтей неше ұлымына Илдус абида халық ішті, халықлары тұрыш біздікілермен ауырыл іштерге дей. Шунда başıma fikir geldi. Илдус абының татар ауылында ішті. Біздің жігітлер молодцы. Равил Акбаров отыра мында Зуфар мұнан Ғазинор бұлырға теш. Ол жігітлер біздің ішқуарлар облысын өздерінің ауыр вақытларда, еген, сүт, сау, убытышны вақытларда шушы жігіттер ауылларын сақлап алып қалдылар. Яларын ауыллары ялтырап тұра. Мен сонда олым айттым, бұл іш мұнда татар ауылының менталитет екенше деп. Біз шынан сарайлар түзірге ерейдірейік. Мұнда Иняк совхозы Зиянчуринский район, үш татар ауылы. Бізден границадан 5 километр ғана. Шында татар ауылында сатып алырға бұлдық фермалар 22 корпус алынды сатып да. Бірісі даже қас фирмасы, бірісі ол банкротстводағы хозяйство. Шының мен бүті абзарларын бүкіп айтып, татар ауылдарында әшті башладық. Аллаға шүкір, бірінші вақыт кеше келеді. Частникка анда колхоз болған бетінде, хөкүмәттә эштә бирәнгән кешеләр. Частникка бик килмиләр. Яйлап шандылар халық келді. Бүгінгі күнде біздің 8000 маточный поголовье, 3 түрлі порода қазларының татар жігітлері, қыздары істей. Біздің планлар арттырға, әлі бұш сарайларымыз тұра. Яйлап арттырға dey біздінде. Біздің қалған птицалықтардағы көгінде бізде де көп проблемалар болды. Ең зор проблемалар тоқтап кеткеледі. Ковид проблемасы 2020 жылына. Біз бетінде базарларда да сатадырек. Базарлар я болды, оптовиклар келмей, регионлар я болды. Оптовикларға да сатабыз. Қазір нешерге білмегенден зор малайым айтамын Русланымдағы. Әтейімде бізде бек көп ақшаны дей. Туға бізде газеталарға. Ел сайын 24 районда газетларда объявлениялар береді. 200 мың, 300 мың болып кете. Қазір страница ашып, контактларда шундай халықны үйретеді башладық. Постlar размещайтып, конкурстар өткере башладық. Конкурсларда приз әрнейінде теге халықның рухын көтәрі үшін жасалды енді ол теге қош өстірілдерін тілеусін үшін біз ақшаман бермедік. Аларға выигрышларыны сертификат мұнан тараттық. Қош мұнан, кім қошман алда, кім итмен бізді еще құмбағыш майымынан да шығарабыз. Құмбағыш майымынан кім ала. Шул айтып, соцсетте біздің іштап кетті. Анда біздің 15 мыңдан артық подписчик. 9 майға өткерілді, 75 жылығына 75 мың розыгрыш жасадық. Алдағы 2 жылда, азаққа 2 жылда 500 мыңнан артық халыққа ғана 500 мыңнан артық конкурстан тараттық біз бүләклер. Анан башқа сабантуйлар ерейбіз. Мына қызғанышқа қаршы уже 2 жыл әсекейде сабантуй болған ұйық. Анда да мына сертификатларды өзімізін шығарып, сабантуйларда ненде номинал мұнан сұрыйлар район қожалығы береміз енді 200 мың, әрбір сабантуйға қайсы районға 150 мың. Алар енді анашқы фермерларға бөләк етіп тарат берелер де. Анын мақсаты нәрсекей, менің обязательный условия, ол кішілер бізден келіп алалар. Базардан да түгіл келіп, аларыны біз қаршы алып, шейлер ішіріп, производствоны көрсатып, беретіп, шылайтып, нейінде сатып, береміз. Регламенттен шығып барамдыр. Міне көбәй бір нәрселер бітіріп болмай, шуңа бір гіне қысқағына ролик. Шуны қарап өтсәңіз. Бекзар рахмат сізге, Рүстем әфәнді. Қазір сөзіне Түмен өлкәсі Түмен шәһәрінен лидер мәғариф өзәгі директоры Резида Фәнүз қызы Сабатталовқа берілер. Рахмет етегіз.
Исәнмесез, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле президиум һәм җыенда катнашучылар. Мин монда катнашуыма, сезнең белән танышуыма бик шатмын. Бүген сезне Төмән өлкәсенең татар эшмәкәрләре белән таныштырасым килә. Безнең өлкәбездә бик тырыш эш ярата торган татарлар яши. Әйе, өлкәбез табигый байлыкларга да һәм бик булдыклы кешеләргә дә бай. Төмән татарлары төрле өлкәләрдә бик уңышлы үсәләр. Төзелеш материаллары, майлар һәм сырлар җитештерү, урман җиләкләре җыю һәм эшкәртү һәм башка күп социаль проектлар бик уңышлы үсәләр. Беренче, мин сезгә бик берничә иң кызык проектларны күрсәтәсем килә. Беренче проект ул Ханскистан проекты. Туристлык тукталыш комплекслары бу. Иншалла, Мәскәү, Казан, Тобольск, Казан юлларында, федераль юлларында ачыла. Бу комплексларга килеп, җал итеп, татар ашлары ашап, намазлар укып, иншалла, мөмкин була. Бизнес очрашулар үткәрергә мөмкин була. Видеосын күрсәтәсем килә сезгә. Видеосын әйе. Менә шундый комплекс булачак. Әгәр дә үзегезне хан кебек сизеп карыйсыгыз килсә, рәхим итегез, иншалла. Хәзер безнең гырырлыгыбыз Медовый край компаниясы. 5 ел элек бу компания пилотный проект булып башланган иде. Бүгенге көндә компания үзенең агрофраншиза системасын безгә тәкъдим итә. Авторы бу системаның, франшизаның бик талантлы, бик булдыклы эшмәкәр Риат Файзуллин. Минемчә бик уникаль проект бу. Умарталар мобильный пчела-павильоннарда урнашалар. Һәр умарта гаиләсе айрым отсекларда, айрым кассеталарда яши. Күрсәтәсем килә. Видеоны тоже элдерергә була. Менә бу павильоннар. Шундый кассеталар дип атала. Видеосы тоже бар. Аграрный франшиза буенча эшли торган партнерлар павильоннарны алып, үз бал кортларын урнаштыралар һәм сезон тәмам булгач, компанияга балларын алып килеп саталар. Әйтергә кирәк, беренче юлдан алар файдасын күрә, 400 меңгә кадәр. Шулай авыл-шәһәр кооперациясын төзеп, Төмән өлкәсендә 3 райондагы авылларда татарлар бик уңышлы эшләрен алып баралар. Тагын бер мөһим, минемчә бер мөһим проект. Ассоциация содействия татарским предпринимателям Тюменской области стартап проектын тәкъдим итә. Аның максаты татар авылларда инновацион идеялар, проектларны табып, күреп, аларга ярдәм итү. Проект буенча 10 миллион акча бүленеп бирелә. Стартаплар өчен 500 меңгә кадәр булган предприятияларны үстерү өчен 3 миллионга кадәр һәм милли дини проектларга 2 миллион конкурс буенча бирелә. Күргәнегезчә, безнең Төмән татарлары, Себер татарлары бик булдыклы, бик эшмәкәр. Без гариф гадәтләребезне дә хәтерлибез һәм замана белән бергә атлыйбыз. Белемләребез белән уртаклашырга без әзер. Һәм Рөстәм Нургалиевич безнең бернәмәлеккә күрсәтер өчен сезгә бүләк тапшырасыбыз килә. Рәхим итсәгез. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Резида ханым.
Хәзер Польша Республикасыннан Татарстанга күчеп кайтучы Лилиева фарм фирмасы җитәкчесе Мансур Адамовичка сүз тәкъдим итәбез. Рәхмәт итегез. Assalamu alaikum, исәнмесез кадерле дуслар. Мин Мансур Адамович, мин бүген татарча өйрәнәм. Дальше, с вашего разрешения, я продолжу на русском и объясню почему. Я польский татарин. Мои предки появились в Польше уже 625 лет тому назад и прошли через всякое сложное, были принуждены забросить татарский язык, но не забросили самого главного. Без татарляр. Мы не забыли наших традиций, не забыли наших корней. Сегодня мы, конечно, разделены между Литвой, Белоруссией, Польшей. Но, как говорится, Теришкан, Табар, Ташка, Када, Кагар, так и мы сумели не потерять своих родственников и своих связей. Да? В 2011 году татары в Польше поставили на пост председателя Союза татар моего отца и с тех пор не думают менять этого решения. Татарам Польши удалось восстановить Сабантуй по примеру Татарстана. Удалось восстановить Наурос по примеру Хидерлес из Крыма. И чтобы еще времени терять, между этим поставили фестиваль татарской культуры. Со своей женой я познакомился через сайт Юлдаш, это сайт татарских знакомств. Но встретились мы в Великобритании, где потом родились наши дочки, и где мы начали работать и жить. В Великобритании мы прожили 10 лет, более того даже. В Великобритании прожили 10 лет, там мне удалось получить значительный опыт в складской и транспортной логистике и управлению людьми и бизнес-процессами. Спасибо тому, уже после переезда в Татарстан в 2020 году я сумел руководить ключевым проектом, подразделением «Казань-Экспресс», приводя его в успех. Так, моя жена Венера, родом из Борды в Крымском крае, еще в юном возрасте участвовала в съездах Всемирного конгресса татар, окончила с отличием магистратуру по направлению туризм и гостеприимство университет Сандерленда в Лондоне, исследовала развитие глэмпинг-туризма за рубежом, имеются научные публикации. Специалист клиентского обслуживания класса премиум на русском и английских языках с опытом работы в международных компаниях. Проектный менеджер Ассоциации глэмпингов и член Совета региональной ассоциации сельского туризма в Татарстане. За последние 20 лет нам удалось. То есть с третьего года мы вели первую страницу и форум про татар в Польше, и уже в 2013 году запускаем первый фестиваль татарской культуры, как видите на фотографиях. 2016-2017 год – это участие в съездах Всемирного конгресса татар в Казани. В 2018 году мы участвовали очень активно в создании общества татар и башкир в Лондоне. В 2018 году вместе с женой мы организовали агротур делегации из Бавлов с Татарстана в Польшу, чтобы показать, как можно делать агро- и сельский бизнес. А результаты этой поездки наш уважаемый президент имел возможность увидеть своими глазами. Тут уже в Татарстане. Сразу после приезда в Татарстан в 2020 году тоже на руках не сидели. То есть первоначально в Камско-Устинском районе запустили сразу 3 новые фотозоны, показали народу, как это делается. И уже спустя год тому позже мне удалось получить гражданство с таким сильным упреком на то, что мне нужен был татарский, именно татарский паспорт. Дальше.
В 2020 году, с 2020 года по настоящее время, с организацией ежегодных форумов Ассоциации глэмпингов и развитию сельского туризма в Татарстане. И с 2020 по 2021 год запуск Центра подготовки товаров «Казань-Экспресс». Конечно, с 2020 года по настоящее время занимаемся очень активно развитием нашей фермы в Камско-Устинском районе. Работы очень много, так как начинаем с нуля. Почему переехали в Татарстан? Когда мы еще жили в Лондоне, и в очередной раз старшая дочь приходила, возвращаясь со школы, и спрашивала меня: пап, пойдем купим тыкву, приготовим елку, там будем красить яйца. И мне стало понятно, что мне справедливо, что я не смогу объяснить дочери, что такое байрам. И когда впервые сам в 2014 году приехал в Татарстан и увидел Казань, я увидел вот все эти прекрасные земли, вот эту бесконечную красоту и этот потенциал для бизнеса. Я тогда уже знал. Вы знаете, что если, вот, например, Камско-Устье, если оно было бы, скажем, в Великобритании, оно через 10 лет стало бы городом миллионеров. Вот нам всем кажется, где-то там далеко, где-то там молоко, мед, где-то там богатство. Нет, источник успеха он здесь. Я там был, я там начинал грузчиком, уехал директором. И, как говорится, неважно, где родился, в Татарстане пригодился. Что делаем сейчас? Спасибо Конгрессу татар, Всемирному конгрессу татар, еще в далеком 2017 году мне удалось познакомиться с Ильдаром Сидиковым, основателем Ягодной долины. Теперь мы партнеры в кооперативе, мы уверены в рентабельность нашего бизнеса. Ягоды, клубника, малина с правильно разработанной логистикой цепи оптовых и розничных поставок – это выход на прибыльность каждому фермеру, который пожелает стать нашим партнером. Параллельно под руководством Венеры будем развивать сельский и агротуризм, тоже в рамках нашего кооператива. Почему малина? Еще в начале вот этого года, 22-го, самый большой производитель малины в мире, страна Сербия, заявила, что в настоящее время не хватает, в этом году не хватает 40 тысяч тонн самой малины. И если в начале февраля опт-цена за килограмм малины в Татарстане была на уровне 550 рублей, то тот же самый килограмм в то же самое время в Сербии поставили на 11 евро. Татарстан имеет все шансы стать лидером экспорта ягод через Сербию, например. Надо помнить, что кустарники не уничтожают почвы по сравнению как зерновые, а наоборот помогают сохранению грунтовых вод, а затем и минералов, что в дальнейшем приносит пользу экологии страны. В это очень непростое время мы все должны помогать друг другу и все наши силы сфокусировать на производстве сельхозпродукции, что обеспечит страну продуктами и рабочими местами в селе. Уважаемый президент Рустам Нургалиевич, прошу вас включить в перечень ваших поручений наши предложения, подготовленные совместно с нашим партнером Ильдаром Сидиковым с Ягодной долины, в котором мы описали стратегию развития пунктов выдачи фермерских продуктов в Казани. Я уверен, что эта инновация будет вами поддержана. Я с женой готовы дальше развивать сельский туризм в республике, организовать обмен опытом и стажировки через агротуры, которые с вашей помощью могут превратиться в республиканскую программу. Планируем открыть агентство по развитию туризма на сельских территориях. А сейчас разрешите пригласить сюда моих дочерей Лейсан и Айзилю, которые стали главной причиной нашего переезда в Татарстан. Мы хотим воспитывать их в татарском духе, заниматься с репетиторами по татарскому языку и мечтаем о поступлении нашей старшей дочери Лейсан в школу Адемнар.
Намил Авзал, Гүлбастан. Туган ягым таташ бакча булсын минем. Шаулап үсен алма шие, шамыр тимен. Күкрәк киереп җырлавы лаяк булсын. Татарстан, Гүлбастан. Дип туган җирем. Без бергә, без бердәм, без булдырабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Мансур әфәнде. Хөрмәтле җәмәгать, безнең шуны белән чыгышлар тәмамланды. 10-нчы бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены илебезнең 41 өлкәсеннән килгән 530 татар эшмәкәрләре дөньядагы бүгенге көннәрнең вазгыятен искә тотып, уртак бер фикер тәкъдимгә килде. Шушы фикерне җиткерер өчен лайыклы татар егетләренең берсе Ринат әфәндегә сүз бирер идем. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аузубиллахи минаш-шайтанир-ражим. Кадерле, яраткан, чын җирне чыккан татар халыгыбыз, татар эшмәкәрләребез. Сезне бөтенегезне яратып, аңлап, безгә бүген Татарстан мөмкинчелек бирде. Яңадан 21-нче гасырда җыелып, бер-безгә күзләребезгә карап, үзебезнең үрнәк, тырыш халыгыбыз җирдә яшәгәнен аңлап, алдагы юлга басырга. Шуның өчен рәхмәтләрне белдерик. Чынлап та бүгенге көннәр авыр хәлдә. Безнең үзебезнең дин кардәшләребез, кан кардәшләребез читтә, Украина якларында авыр хәлдә. Аларга бүгенге көнгә җиңел түгел. Без татарлар җир күләмендә таралган миллион халык. Без бер кайчан да үз халыгыбызны үзебезнең ярдәмебездән калдырырга тиеш түгел. Шуңа күрә үкенечләп сорыйбыз сездән, Рустам Нургалиевич, мөмкинчелек табырга үзебезнең эшмәкәрләрнең ярдәмен дә аларга җиткезергә. Менә безнең арабызда Милли шура җыенышында берничә җегетебез җыелып шундый фикергә килдек. Менә Алимбаев Әнвәр Алимбаевич. Монда утыра ул безнең. Шулай ук безнең ул Омск өлкәсеннән, шулай ук безнең Самара өлкәсеннән Конюкаев Фахриддин Бадридинович. Алар бүгенге көнгә һәрберсе шул ярдәмлеген 1 миллион сум бирергә ризалыгын күрсәттеләр. Шул ярдәмне җиткезгә сездән сорыйбыз. Безнең юлыбыз юк, анда мөмкинчелегебез юк. Алайда булса, Себер татарлары да читтә калмадылар. Менә мин алар исемендән үзем дә 1 миллион сум акча шул фондка җибәрергә, юл ярдәмләре тапшырырга. Шулай ук мин сезгә бөтенегезгә әйтәм. Анда безнең кан кардәшләребез, дин кардәшләребез. Алар бүгенге көнгә шундый хәлдә. Аларга ул ярдәмне җиткезергә кирәк. Без мусульман була торып, ярдәмле кеше була торып, ул хәлендә эшләргә тиеш. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Ринат әфәнде, хактан да изге Рамазан ае алдындан бирелгән ярдәм садака булсын, мөхтаҗларга барып җитсен, Аллаһ Тәгаләсе кабул итеп, зур рәхмәтле әйтик. Бик зур рәхмәт. Менә без инде барыбызны чакырабыз, күп ярдәм итәләр. Хактан да монда җыеп, сатып алып, илтеп, тапшырып биребез. Аннары сезнең каршыда отчет тутырабыз. Шуңа күрә менә инде тәкъдимнәр булды. Хоплыйбыз, рәхмәтебезне белдерәбез. Бик зур рәхмәт. Хәзер сүз Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ала. Яңадан бер кат хуш килдегез. Барыгызны Татарстанда үзебезнең Казаныбызда сәламлыйбыз. Әлбәттә менә безнең шушындай форманы табу бик кирәк, бик уңай дип саныйбыз. Әгәр дә бу заманы бераз буталчыграк вакыты, җиңел вакытлар түгел. Әлбәттә без үзебезнең илебез белән булырга тиеш, үзебезнең президентыбыз белән булырга тиеш, анда бер дә шик юк. Менә сезнең белән күрешкәч, бөтен ул авырлыклар ничектер югалып калды. Сез һәммәгез дә үрнәк, үзегезнең тормышыгызны үзегез барасыз.
һәм безнең милләтебез өчен үрнәк булып, менә һәрбер чыгыш үзе бер китап язырга була моннан. Шуңа күрә шундый милләттәшләребез булганда, безнең милләтебез өчен, безнең динебез өчен без борчылмыйбыз. Мин барыгызга да чын күңелдән рәхмәтемне әйтәсем килә, сезнең белән күрешеп, әлбәттә безнең вакытыбыз тар иде, шуңа күрә чыгышлар бәлки күп булмады, менә булган чыгышлар, алар менә үрнәк, менә нинди гаилә булырга тиеш, ничек үзеңнең милләтеңә, гореф-гадәтләреңә, динеңә ничек яратырга, ничек булырга кирәк, балаларны ничек тәрбияләргә кирәк, эшне ничек итеп алып бара кирәк. Сез бит кемнәндер ярдәм көтмисез, сез үзегез үрнәк булып ярдәм күрсәтәсез. Менә ул мәчетләребез авылларда, ул мәктәпләребез, ул биналарыбыз, алар барсы да сезнең хезмәт белән, сезнең кебек менә эшмәкәрләр белән алар күтәрелә. Әлбәттә без Татарстанда ничектер үзебезнең динебезгә, милләтебезгә программалар эшлибез, авылларыбызга ярдәм күрсәтәбез. Бүтән өлкәләрдә бу мәсьәләдә безнең коллегалар бу мәсьәләгә бөтен җирдә дә алай итеп карамый. Менә сез үзегез кемдәндер көтмисез, һәм күп кенә урыннарда үзегез бер терәк буласыз. Булган андагы хуҗалар өчен менә ышанычлы терәк, менә кайда хуҗа бу әйберне агынай, безнең татарлар ул җирдә ул җитәкчеләргә үрнәк булып калалар, терәк булып калалар. Шуңа күрә сезгә һәммәгезгә дә рәхмәт. Менә шулай безнең очрашырга мөмкинлек булу. Аннан соң без бит инде сез килгәндә әзерләнеп алабыз, сезне ниндер районнарыбызга чыгабыз, аралашырга. Һәм сезнең эшләгән эшләрегезне үзебез өчен язып алабыз. Менә мин гына утырдым, үземә ниндер ниләр язып, менә нәрсәгә игътибар итәргә, нишләргә кирәк. Шуңа күрә хуш килдегез, үзегезне саклагыз, дөньялар тынычлансын, ул тынычланыр. Вакытлар бик җиңел түгел, аңа карамастан бернинде дә куркынычлык юк. Менә җылылыгыбыз бар, ашарга ризыкларыбыз бар, эшебез бар. Менә шуңа күрә Ходай үзенең кудрәтеннән безне ташламасын. Без үзебезнең хезмәтебез белән, үзебезнең тырышлыгыбыз белән, үзебезнең менә Россия хөкүмәтенә менә ничек булырга кирәк, үрнәк булырга тиеш. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Һәм бүләкләр бар. Татарстан Республикасы президенты указы негізінде татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе, актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Мордовия Республикасы татарлары аксакаллар шурасы рәисе Бикмаев Шамил Зәкәрия улы бүләкләнде. Татарстан Республикасының мәдәни мирасын саклауга һәм байытуга зур өлеш кертүләре, иҗтимагый эшчәнлектәге казанышлары өчен Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Пермь крае татарларының милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы, Пермь крае Барда муниципаль округы башлыгы Алапанов Хәлил Газбулла улы. Бүтін дөнья Татар Конгрессы Халыкара берлегенең милли шура әгъзасы, Бүтін дөнья Татар Конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле Дәүләтшин Альфред Әмир улы.
Мәгариф өлкәсендәге казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы дигән мактаулы исем бирелде. Әстерхан өлкәсенең Идел буе районы Җәмәле урта гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы, Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасы Дуслык татар милли мәдәнияте җәмгыяте әгъзасы Валиева Гөлфия Әнәс кызына. Чувашстан Республикасы Комсомол районы Урмай урта гомуми белем бирү мәктәбенең тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Камалетдинов Фәнис Хәсиятулла улына. Татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Киров өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе Әсхетдинова Язилә Хаҗи Әхмәт кызына. Төмән өлкәсе Ялутыр районы мәдәният һәм ял үзәге муниципаль автоном учреждениесе Аслана татар мәдәнияте үзәгенең күчмә мәдәни комплексы белгече Бакиев Ильяс Фәйзрахман улына. Мариял Республикасының Республика татар мәдәнияте үзәге сәнгать җитәкчесе Мәхсүмҗанов Гәрәй Габдрахман улына. Омск өлкәсенең мәдәният төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте шурасы рәисе Миңнеханов Радик Миңнегали улына. Татарстан Республикасы президенты буйрыгы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүләре һәм актив җәмәгать эшчәнлекләре өчен Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелде. Башкортстан Республикасы Федоровка районы Батыр авылы крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Акчурин Илһам Шакир улына. Башкортстан Республикасы Әлшей районы Шафран авылы крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Әминов Рәфис Фәрит улына. Чувашстан Республикасы Батыр районы Шыгырдан авылы Бәрәкәт авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек эшкәртү кооперативы рәисе Җәмдиханов Дамир Минхайдар улына. Оренбург татар милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы советы рәисе урынбасары Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры директоры Ишмөхәммәтов Ринат Малик улына. Алтай крае татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасы Касенбеков Илдар Виктор улына. Свердловск өлкәсе Красноуфим районы Урта Бәйәк авылы крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Мәхсүмов Таңсур Исмәгыйль улына. Пенза өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе Туктаров Җиһанша Зәйнатулла улына. Бүләкләр тапшырылды.
Muhterem Prezidentimiz Rüstem Nurgaliyevich, sizge bek zor rahmet. Allah nasip etsin sağlık, selametlik. Hem sizin qo'lingizda Respublika Tatar dünyası oңuшлы alğa barsın. Bek zor rahmet sizge. Cemaat 10-нчы bütün Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында яңгыраган чыгышларда Президент әйткән күрсәтмәләрдә без тәкъдим итәбез инде проектка кертергә һәм шушы тәкъдимнәрне бер атна эчендә җыеп, аны карар кабул итеп, үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессының сайтына куеп, аның өстеннән тормышка ашыру нигезендә эшләрбез. Каршылар юкмы? Ул чагында шулай кабул итәбез һәм инде хөрмәтле, кадерле милләттәшләр, шуның белән 10-нчы бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены ябык дип игълан итә. Барыбызга да эшебездә уңышлар, иминлек, исән саулык телим. Бик зур рәхмәт.